Сәлем безне караучы һәм тыңлаучы тамашачылар. Без сезне өр-яңа шарада, ягъни проект дип әйтәләр, Камал FM ешлыгында, ягъни интернетта бара торган Камал FM-да сәламләүебезгә шатбыз. Бу безнең беренче тәүге чыгарылышыбыз, ә иң мөһиме ул дәвамлы була күрсен иде. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр, кадерле тамашачыларыбыз. Минем белән яшь коллегалар дип утырган чөнки инде үзем Зәңгәршәлдәге Шәйхи бабай кебек 21 ел инде менә шушы Камал театрында эшлим дип әйтергә мөмкин. Рәйхан, Гадел, сәлам, хәлләрегез ничек? Әйбәт, бик яхшы, Алмаз абый. Сезнең хәлләрегез ничек? Менә картлар. Әйбәт. FM булгач ул инде радионың аның төп бурычы, вазифасы әлбәттә ул көндәлек яңалыклар белән таныштыру. Ул тормыштагы яңалыклар булсынмы, гаиләдәге дисеңме, шәхсиме, безнең инде Камал FM булгач без инде бөтен театраль яңалыклар белән таныштырырбыз һәм иң беренче чиратта безне тыңлаучыларны, караучыларны үзегез белән таныштырыгыз әле. Минем исемем Адель. Кызлардан башлы, кызлар. Рәйхан әйт инде, әйдә. Юк, Гадел башласын. Ярар, әйдә. Минем исемем Адель. 28 яшь. Рәйхан белән үзем рәхәтләнеп таныштырмыйм. Чөнки ул безнең оялчан кыз, шын татар кызына туры килә торган табигатьле. Ул нәселе белән театрга бик якын булган бала. Чөнки инде ул туганчы, әле инде аның язмышы күкләрдә язылып куйган. Аның әбисе дә, бабасы да театрда эшләгән улпат шәхесләребез, Габделфәт абый Шәрәфиев, Күкмара җегете һәм Эльвира ханым Актаныш кызы кавышып, табышып, инде аның әнисен һәм әтисен дә инде бер гаиләдә үстергән оныкларын караган әби бабайлар, әтисе шулай ук артист, әнисе дә иҗаттан ерак түгел, якын кеше Гүзәл ханым белән Минвәли Габдуллин. Алар шулай ук театрда кавышканнар һәм мин дә традицияны бозмыйча ирем белән театрда кавыштым. Менә шулай булды. Бу турыда без Әле сөйләшербез. Тирәннән сөйләшербез. Җәмәгать, FM булгач, димәк радионың бурычлары. Яңалыклар. Нәрсәдән башлана радио гадәттә? Радио нәрсәдән башлана? Җырданмы? Тагын? Сәламли торган музыкаль нәрсәсе буланың? Джингл. Камал. Менә ничек әзерләнергә кирәк? Әйдә мин дә әйтеп карыйм. Әйдә. Камал. Юк, Адель кылалмый, Рәйхан кылсын. Әйдә син FM диярсең, яме? Давай, әйтеп карыйм. Камал. FM. Менә әйбәт булды. Бул да безнең башлангыч джинглыбыз бар. Ул бик күп мәртәбә үзгәрер, Алла бирсә. Димәк, форматка килгәндә без инде үзебезнең театр дөньясында булган бүтән яңалыкларны үзебезнең тыңлаучыларга, тамашачыларыбызга җиткерергә тиеш. Алар, мәсәлән, нинди яңалыклар бар безнең театрда, чөнки үзебез катнашмасак белеп тә бетермәскә мөмкин. Без хәзер без инде ярты меңнән артык кеше эшли театрда, 500-дән артык дигән сүз. 1 секунд буш вакыт юк. Хәзер дөресен генә әйткәндә, менә Гадел дә, сездә ялгышмасам, ниндидер спектакльләр чыгарасыз. Шуңа күрә Гадел, син әйт әле, сиңа Гадел дип әйтсәм буламы? Или Адель дип әйтергә кирәк? Гадел татарча инде. Әйт әле, син хорошо, син нинди спектакль? Хәзер музей невинности спектакле бара. Репетициясе, Сафлык музее. Никита Кобелев куя ул спектакльне. Мен анда Осман ролен уйныйм, Алла бирсә. Декабрьдә премьера булачак. Брук. Бу инде төрек язучысы Архан Памук, безнең Нобель премиясе лауреаты, һәм режиссер да аның Никита Кобелев. Федерациядә танылган Петербург шәһәренең Александрийск театрының сәнгать җитәкчесе. Шулай. Өстәвенә, ялгышмасам, сез бит әле яшьләр көндә иртәнге 9-га вокал, бию, сәхнә хәрәкәте дәресләрендә дә йөрисез түгелме? Шулай. Безнең хәзер көнебез шулай бүленгән. Сәгать 9:30-да көн аралаш, бер көнне мәсәлән бию, икенче көнне сәхнә хәрәкәте, шуннан соң инде безнең вокал була. Хәтта егетләрнең әле хор да бар. Шуннан соң без кирип китәбез төрле репетицияларга. Аннары соң инде без спектакль уйныйбыз һәм 12ләр тулганда гына өйгә кайтып җитәбез. Дөрес, тәүлек буена монда ялгышмасам 12 сәгатьлек эш көне. Шулай. Алла ярдәм бирсен сезгә. Тик менә хәзерге юбилей сезонына игътибар итәсе килә. Чөнки бездә 120нче сезон, син үзнең нинди репетицияләргә йөргәнгә әйтмәдең, аңа да әйләнеп кайтырбыз бит. 120нче ел без, Алла бирсә, бу сезонда үзебезнең татарлар күпләп яшәгән бүтән регионнарда гастрольләрдә булырга тиешбез. Һәм үзебезнең дә бик озак, дип әйтсәк дөресрәк булыр, барган спектакльләребез бар. Мәсәлән, Җан Кисәккәем спектакле синнән дә олырак 30 яшаңа. Сиңа бит 30-да тулмаган. Юк, 28 әле миңа.
Миңа да юк. Хатын кызга 18 дип бит. Әйе. Кызга 18. Жан кисәккәем дигәч, шундук нинди җыр күз алдына килә? Радио булгач бит инде җыры да булырга тиеш диләр. Сиңа карыйбыз Рәйхан, чөнки мин җырлый Рәйхан. белмим. Райхан. Дип уйламагыз. Урман эшләрендә урман, кайын белән карама, янам синең утларыңда, ниләр табыйм дәвага. Янам Синең утларыңда, ниләр табыйм дәвага. Тагын бер юбилей елы спектакль беләсең нәрсә икән? Нинди? Гөргөрие кияүләре. Ул инде майданың 30 еллыгы булды. Шушы 25 елда Жан Кисәккәемнең 30 еллыгы 27 октябрьдә тулды. Гөргөри 600-дән артык уйналса, 4-нче, 5-нче апыр Жан Кисәккәем 300-дән артык күбрәк уйналган. Әлеге спектакльне чыгаручыларга һәм 30 ел дәвамында уйнаучыларга дан, рәхмәт, мәрхәмәт, хөрмәт. Узын гомерле бер энциклопедик спектакльләр булып барсын, әлеге чыгарылышлар, куелышлар һәм бездән соңда калсын иде. Амин. Амин. Әйдәгез туган көннәрен барлык. Әйдәгез әле бу атнада безнең 2 ноябрь көнне Фот Абубакировның туган көне. Ул безнең инде Татарстанның халык артисты, мәшһүр музыкантыбыз, оркестрыбызны бик узак еллар җитәкләгән режиссерыбыз һәм композиторыбыз. Фот абый туган көнегез котлы, өстәвле булсын. 4 ноябрь көнне безнең Гүзәл Шакированың туган көне. Гүзәл шулай ук тәбриклибез. Котлыйбыз. Шулай ук 7 ноябрь көнне безнең Марсель Сәлимҗановның туган көне. Әйе. Ансын беләсез. Һәм инде яшь артистыбыз Алия Гарифуллиның туган көне. Бу бит әле көнне безнең Иван Сергеевич Тургенев та туган. Шулай. Әзерләнеп килгән, әйме? Әйе. Тургеневның туган көне булган. Әйе. Көн булгач әзерләнгән. Чөнки ул үзе Тургеневның нинди спектакльдә катнашасың? Кайсы залда барган хәтерлисеңме? Сеңелкәш спектаклендә. Афәрин. Сиңа Сеңелкәш спектакле. Ул бит синең ялгышмасам беренче спектакль, шулаймы? Премьерный беренче спектакль. Бу яңа бинада безнең беренче премьерный спектакль шул Ася булды. Мин анда көймәчене уйныйм. Бик яңа форматлырак дип әйтимме, бу театрга карата бит менә яңа форматлы спектакль. Монда мөмкинлек бар сине бөтен дөнья тыңлый, иштә чакыр, премьерага чакыр. Килегез, Асига Сеңелкәшкә килегез. 30 ноябрьдә Алла берсә була безнең спектакльбыз. Ирәткәч була бит сине. Миндә чакырым инде, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, чакыр, рәхмәт. Рәйхан, ник туктадың? Чакыр әйдә, чакыр уялма. Хөрмәтле тамашачылар, миндә чакырасым килә үзебезнең премьерага. Без, менә бөтен кеше әйтеп узды, мин дә әйтеп узыйм инде. Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт дигән бик матур музыкаль драма чыгарабыз. Ул инде безнең ноябрьнең 28-нче 29-нчы, һәм 30-нчы, числосында булачак. 31-нче дә була. Килегез, бик күп кырлы әсәр. Менә бу атнага туры килгән туган көннәрен билгеләүчеләрнең барысында әйдә инде әлбәттә без үзебезнең Рәйхан башкаруындагы матур җыр белән туган көндәге җыр булырга тиеш бит инде. Нинди? Туган көн гомер бәйрәме. Туган көн изге көн ул. Бәхетле бул, кайгы күрмә. Бездә сезгә теләк шул. Туган көннәр белән котлау безнең театрыбыздагы бик матур гадәтләребезнең берсе. Безнең театрда гадәтләр бик күп һәм шушы атнада була торган 2002 елдан бирле дәвам итеп килгән зур гадәтнең иң мөһим гадәтләренең берсенә тукталасы килә. Ул 36 ел буе үзе дә шулай ук театраль гаиләдә үскән режиссерыбыз. Гәрчә аны Адил белән мин күреп өлгермәсәм дә, Рәйханга инде 5 яшь булган. Ул бакылыкка күчкән чакта Марсель абый Сәлимҗановның туган көненә багышлап премьера чыгару. Андый матур гадәтләр бик күп бездә. Рәйхан, син нинди театраль гадәтләребезне беләсең Камал театрында? Мәсәлән, миңа бик ошый торган гадәт, ул безнең труппа белән җыелып, сезон ачылганда бергәләп менә безнең мәрхүмнәребезне искә алып зыярат кылу.
Сезон ачылу, сезон ябылу һәр вакытта да җомга көнне баштан менә шулай ук бик матур гадәтебез Әйе. безнең. Иң беренче спектакль һәр вакыттагыча үлмәс легендар зәңгәршәлебез, аның да юбилей елы, язылуына юбилей. Шуннан соң менә бу Рәйхан әйткән бик матур йола сезон башлаганда һәм төгәлләгәндә өмәләр һәм мәрхүмнәребезнең каберлекләренә зиярат кылу, шулай ук яңа ел бәйрәмнәренә тәбрикләү, туган көннәрен, юбилейлар үткәрү, 23 февраль 8 мартта ир-егетләрне, хатын-кызларны үзебез генә җыелып матур бер спектакль рәвешендә җиңелчә генә инде анда юморга корылган тәбрикләү, ул 1 сәгать ярым бара торган бер актлык спектакль дип әйтергә була андый чараларны. Һәм бу атнадагысы ул кабатлап әйтәбез, бер кайчан да артык булмас. Марсель абый Сәлимҗановның рухына туган көненә багышлап премьера чыгару. Яра, моннан соң без китсәк тә була. Эй, Рәхмәт. Шундай матур сөйлисез. Безнең бит әле яңалыкларыбыз бик күп, Әйе. шуларга тукталыйк. Тагын бер матур гадәт ул премьера сез күркә спектакль турында сорыйсыз килми ахры миннән. Мин сорадым, нишләп? Менә бит шуңа әйләнеп кайттык. Әйе. Әйтергә тишим. Алмаз абый. Артка Әйе, әйләнеп. артка. Алмаз абый, сез менә спектакль чыгарасыз. Аның исеме Күркә, бугай ялгышмасам. Шуның турында да әз генә сөйләп киттегез әле зинһар өчен. Бик кызык. Әз генә сөйлим. Әз Монда генә. инде Гадел зур залга әзерләнә. Никита Кобылев белән Архан Памук әсәренә син Илгиз Зәйниевнең әсәре буенча әзерләнәсең шулай ук зур Зур залда. залга. Җәүдәт белән Зөбәр, без җәмәгать универсаль залга әзерләнәбез. Дамир Сәлимҗанов баксак, ул Марсель Сәлимҗановның туганы булып чыкты. Бу очраклы рәвештә. Чынлапмы? Менә аны әйтсәң кеше шаммасы. Юк, фамилия эше генә дип кенә уйлаганнар. Безнең режиссерыбыз, баш режиссерыбыз Фәрит Бикшәнтәев пьесага мөрәҗәгать иткәндә. Баксаң, ул аның шыбык өчен ниндидер ерак туганы булып чыга икән. Пьеса башта Фәритә башлаганда, ашыклый башлагач, Сәлимҗан, бәлки фамилиядаш кына дип, юк, шыбык өчен туганы булып чыга. Премьерага килгәндә җәмәгать, рухи азык, мин аны ничектер менә биологик ризык белән чагыштырам. Ризыкны бит менә бәлешне сөйләп булмый, ничек ашыйсың, Булмый. Шуңа күрә спектакльдә килеп күрергә, карарга кирәк. 7, 8, 9 ноябрь универсаль зал безнең яңа бинабыз Хади Тактар 74 урамы буенча урнашкан бинага премьерага рәхим итегез. Тагын бик матур гадәт ул гастрольләребез. Гастроль, әйе. Без уйнаячакбыз 2 бинада. Берсе безнең инде Нур театрының бинасында, икенчесе шулай ук Мәҗит Гафури исемендәге драма театрында. Нур Татар дәүләт Татар театры дәүләт театры. Башкортстанда Уфа шәһәрендә эшләп килүче. Мәҗит Гафури инде ул Башкорт дәүләт драма театры. Безнең театрлар инде гасырлар буе дус аралашып килгәннәр. Мин шушы гастрольнең беренче көнендә инде башмагым спектаклен уйнаячакмын. Аннары бераз көннәр узгач, Сицитуй спектаклен уйнаячакмын. Шул буш көннәрдә инде Уфаның матур җирләрен, хәтта Салават Юлаевны да карарга өметләнәм. Салават Юлаев реконструкцияда шул. Җайдагын салдырганнар, хәзер атын салдырып маташалар. Аны без килүгә өлгертеп бетермиләр әле. 2 елдан соң ди. Киләсе баруга әзерләрләр дип өметләнәбез, Алла бирсә. Шуңа күрә ул дөньяга танылган һәйкәлгә без уңышлар теләп калабыз. Сицитуй дигән җыр ишетәс килә инде тагын. Сицитуй? Сицитуйдагы тавышым белән сөйләшеп күрсәтимме сезгә? Куркыта торган тавыш бу. Менә сез минем җырлавымны ишетәсегез киләме? Әйдә, Ишетәсегез килмәсә дә җырлыйм. Кем язгансың бу тормышны? Кем китабын укыган? Берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган. Кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен, нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярысыйла, бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Уфадагы яшәгән кешеләр безнең спектакльгә килсеннәр. Браво!
Безнең спектакльгә килсеннәр дигәннән без инде әлбәттә шушы мизгелдә Уфада булачак спектакльләрнең исемлеген санап үтәргә тиеш булабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, Башкортстан халкы, рәхим итегез, 11 ноябрьдән алып 16 ноябрьгә кадәр без Уфа шәһәрендә булачакбыз. Нур театрындагы спектакльләр 13 ноябрь Әлфия Авзалова Мәңгелек юл, 14 ноябрь Ситса той, 15 ноябрь Ситса той, 16 ноябрь көндез һәм кич көзгә кайтава спектакльләре. Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт драма академия театрындагы спектакльләребез 12 ноябрь Казанга Тукай кайткан, 13 ноябрь Казанга Тукай кайткан, 14 ноябрь дуслар җыелган җирдә, 15 ноябрь аналар улларын көтә, 16 ноябрь Көл. Камал театрының 120 сезоны. Уфада зур гастрольләр. Килмичә калмагыз. Монда джингл. Камал FM. Камал FM. Менә бит, браво. Үзебезнең атналык афиша. Беләсең берәргез? Әйе, монсына мин әзерләнеп килдем. Шулай ук атналык афишаны да күзәтеп чыгыйк. 3-4 ноябрь безнең Әлфия спектакле, 5 ноябрь Гөргөри, 6 ноябрь дуслар җыелган җирдә, 7 ноябрь Җан Кисәккәем, без аның турында сөйләшкән идек. 8 ноябрь Санаулы кичләр спектакле, 9 ноябрь Тапшырылмаган хатлар, 5 ноябрь Меңдә бер кичә, 7, 8, 9 ноябрьдә безнең премьерабыз Сөяркә спектакле. Кем? Сөяркә? Синмени? Юк. Спектакльнең исеме. Мосын үземдә ишетмичә калганмын. Менә Гафу ит. әйбәт, яхшы ишеттегез. Гафу ит, Сөяркә дип үзеңне әйтәсең дип торам. Алла сакласын. Универсаль зал. 7, 8, 9 ноябрь Күркә спектакле. Менә иң рәхәте миңа калды. Кече зал. Анда безнең кинолар күрсәтеләчәк 8 ноябрьдә. Җылак ул Әзгәр Шакировка багышланган Менә кино. шу, мин сез дип торам. Гафу итегез. Менә Иран бишәгә басалар, күрдеңме? 9 ноябрьдә Күктау ансы инде безнең баш режиссерыбыз Фәрит Бикшәнтәев белән аның улы Юсуф Бикшәнтәев төшкән бик күп премиялар яулаган кино. Җәмәгать бөтен яңакларында Әйтеп сүтеп уздык җыеп бугай. чыктык бугаймы? Әйе. Төшереп калдырмадың бер нәрсәндә? Юк бугай. Юк. Минемчә тамашачыларга, тыңлаучыларга мөрәҗәгатьне төшереп калдырдык. Әйе. Менә тамашачылар, сез безнең шушы матур әңгәмәне карап узганнан соң, әлбәттә инде башыгызга төрле фикерләр килер. Шушы Нишләп утыралар инде булар инде? Әйе, нишләп утыралар? Әйе. Менә шушы бөтен булган фикерләрегезне, бәлки ниндидер уйларыгызны комментарийларга языгыз. Безгә бик тә кызыклы булачак аларны укып чыгарга. Һәм без аларны киләсе тапшыруда чынга ашырырбыз дип ышанам. Лайклар куйгыз тоже. Җәмәгать чыннан да FM булгач инде аның исеме радио дигәнне күз астында тота, шуңа күрә радиода булган бөтен чараларны, форматларын туры китереп, без театр дөньясында булган бөтен яңалыкларны, котлауларны сезгә җиткерергә тырышабыз һәм тырышачакбыз. Әгәр дә сез бу тапшыруны, чыгарылышны Камал FM дигән юнәлешне хуп күрәсез икән, үзегезнең фикерләрегезне калдырыгыз һәм шулай ук нәрсә күрергә, ишетергә телисез, андый фикерләрегезне дә юллагыз. Бәлки сезнең дә шушы атналыкка туры килгән туганнарыгыз, якыннарыгыз бардыр, туган көннәре белән котларга теләүчеләрне дә без кабул итәбез. Иң мөһиме битараф булмагыз. Менә мондый бар бит инде. Былай, менә шуларны күбрәк куегыз. Былай булса да, былай булсын. Без былай булган очракта да кире әйләндерсәң былай әйләнә. Безнең теге татарларда алга юк. Без кирегә артка юк. Дөрес. Борылырга һәм алга. Дөрес, һәр вакыт алга. Чыгарылышыбыз өчен рәхмәт, Рәйхан. Гадел. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.